Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 телеканалында турдан-тура эфирда мәдәни ағарту тапшуы. Һәр кайсыгызга матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ижад ул бер әйбер, аны җиткерү шулай ук ижад. Бүгенге кунагыбыз җыр сәнгате юлында нинди эзләнүләр алып бара? Аның өчен ижад нәрсә ул? Хәзер барсында ачыкларбыз. Татарстанның Татарстанның атказанган артисты, яраткан җырчыбыз Алинә Сафиуллина. Исәнмесез, Алинә, хәерле көн. Хәерле көн, Гөлүсә. Ничек кәефләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Бик матур, һава торышы да бик матур. Аллага шөкер. Яз кебек шулай бит урамда. Яз кебек урамда. Субханалла. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде алда әйтеп үткәнемчә, тапшырубыз турдан-тура эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Алинә, менә безнең сезнең хакта кыска гына сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Аннан соң инде әңгәмәбезне башларбыз. Игътибар экранга. Алинә Сафиуллина, татар эстрадасының популяр җырчысы. Алинә Теләче районы Югары Кибәхуҗа авылы кызы. Кечкенәдән җырлап үсә, шигырьләр яза, иҗат белән мавыга. Казан дәүләт мәдәният институтында Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Венера Ганиева сыйныфында белем ала. Алинә Сафиуллина зур сәхнәгә Йолдызлар фабрикасы проекты кысаларында аяк баса. Биредә аны халык күңеленә иң үтеп кергән конкурсан дияргә дә буладыр. Хәтта Салават Фәтхетдинов белән дуэт башкаруга да ирешә. Инде 2нче елга ук Алинә үзе татар җыры бәйгесендә лауреат дәрәҗәсенә лаек була. Алинә Сафиуллина кыска вакыт эчендә тамашачысының күңеленә үтеп кергән, үз исемен булдырган җырчы. Бүгенге көндә ул иҗади эшчәнлеген дәвам итә. Клиплар төшерә, яңа җырлар яздыра, тамашачыларын чыгышлары белән куандыра. Аллага шөкер. Шуннан да инде 2006 елда сезне Йолдызлар фабрикасы танытты дип әйтү ул инде дөрес булыр. Һәм миңа калса, ул замандагы иң популяр җырыгыз ул Кайтырман җыры. Менә үземнән истәп тә шуны әйтәсем килә. Мин үзем дә авыл бәйрәмнәрендә сезнең нәкъ менә шушы җырыгызны башкарып йөри идем. Шулаймы? Әйе. Менә миңа калса, сезнең күңелегездә әлеге җыр аерым бер урын алып тора торгандыр. Мин гомумән мине әни белән әти ретро җырларны ярат, мәхәббәт уятып үстерделәр. Безнең гаиләдә дә җырчылар, гаилә бәйрәмнәрендә җырлаучылар күп иде, инде туганнарым да җырлый. Һәм мин һәр даим ретро җырлар тыңлап үскән кеше. Шушы Кайтырман җыры, ул бит инде бик моңлы җыр, сузып, мелизматик белән җырланыла. Күңелемә бик ятты ул минем. Әле авыл турында да шулай. Туган як турында, кайсыдыр видеокассетадан мин аны ишетеп алып, өйрәнгәнемне хәтерлим. Бик ошаткан идем мин аны. Аннан соң ул дагы ретро җыр булып чыкты. Аннан соң менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә шундый бер мәгълүматкә тап булдым. Венера Хәтовна сезгә мондый сүзләр әйткән булган икән. Тавышың матур, ләкин син үзең бик оялчан дигән. Менә беренче карашка оялу хисе ул бик матур хис кебек әйбит. Кешене бизи кебек, ничектер аны нурлы итеп күрсәтә кебек. Ләкин инде билгеле сәхнә кешесенә бу сыйфат кымачаулый торгандыр. Менә аның белән ничек көрәштегез? Венера Хәтовна чыннан да шулай дип әйткән иде миңа. Беләсеңме, әйтәдер ул миңа, син уялып үзеңнең талантыңны яшерәсең дип. Бу дөрес фикер минемчә, чөнки сәнгать кешесе бит инде ул күрсәтә белергә тиеш әле ул, тавышны күрсәтә белергә тиеш, мимика аркылы күрсәтә белергә тиеш. Син уялып ябыласың. Мин калтырый башлыйдыр. Менә дәрестә җырлап чыгам, менә дигән итеп җырлыйм, сәхнәгә чыгам, калтырый башлыйм. Менә шундый гадәтем бар иде минем. Бик борчыладыр. Мин бу нәрсә белән бетте. Баштарак мине Венера Хәтовна иртәрәк әле сиңа дип чыгармады баштарак. Беренче, икенче курсларда буга инде ул. Аннан соң 3нче курсларда ничектер мине мәҗлескә чакырды. Марсель Вагизов. Беләсезме, Марсель Вагизов минем якташым. Мәҗлескә чакырды һәм хәтерлим анда бер колонка иде. И бер чыбыклы микрофон. Бөтен мәҗлескә. Ул шытыр-пытыр килеп торадыр әле. Шушы аппаратурага без җырлап чыктык. Минем җырчы буларак иң беренче шулай укырга кергәннән соң, Казан мәдәният һәм сәнгать университетына кергәннән соң беренче гонорарым 500 сум булды ул кичтә. Һәм шул кичтә анда бит халык бик якын утыра.
ничектер шундай кишелер аркылы мин тамашачыдан курыкмый башладым. Алар да ничектер шундай кишелер. Алар сиңа якын утыралар, алар сиңа үзенең җылы мөнәсәбәтен белдерәләр. Сиңа кушылып җырлыйлар. Һәм әкренләп дөрес минемчә практика аркылы килә бөтен әйбердәге. Практика күп булган саен син курыкмый башлыйсың бу әйбердән. Шой әкренләп аннарсың бетте минем бу курку. Аннан соң бу әйберне җиңдегез инде, Аллаһка шөкер. Җиңдем дип әйтә алмыйм. Кайбер очракларда ул минем әлбәттә килеп чыга. Тамашачы бит төрле публика каршында җырлыйсың. Мәсәлән, кайсы бер районнарда син инде күп тапкыр булгансың. Алар сине син аларның күбесен уже беләсең. Кайсы бер районнарга син өр-яңадан барасың, төбәкләргә кайсы бер барасың өр-яңадан. Анда инде бөтенләй икенче төрле хисләр, курку хисләре һәм сәхнәнең битәр ул нечкәлекләре бар, нечкәлекләре бар, зурлыгыннан тора. Бер сәхнәдә ияләшкән, аннары тагы да зур сәхнәдә җырлаганда син анда икенче хисләр кичерәсең. Барыбер каушау хисе ул әз булса да кала. Бәлки ул кирәктер дә, чөнки каушау булмаса, мен калса инде үсештә булмас идедер. Ниндидер тырышу барлыкка килмәс идедер. Әйе, син бит ничектер җиңәсең. Үз-үзеңне җиңү ул, барьер аркылы чыгу. Менә шул 2006 елларга кайтсак, менә ул вакытта инде безнең җырчыларыбыз дуэт буларак җырлар башкаралар иде, шулай бит. Менә сездә инде сюжетта да әйтелде, хәтта Салават абый белән дә җыр башкардыгыз, шул вакытта инде Эльвира Хамматовалар, Рояс Васлыйховлар белән. Менә бүгенге көндә дуэт буларак җырлар идексезме? Минем дуэтларым бик күп булды, минем Рәсми Низам белән дә дуэтым бар әле. Илдар Әхмәтов белән дә дуэтым бар, һәм Илнар Сәфиев белән дә бар дуэтым. Сез менә дуэт буларак кушылып дисезме? Юктыр мөгаен. Без бит җырлап алдык инде 1-2 ел Эльвира Хамматова белән җырлап алдык. Барыбер дәгән теге дуэт булгач бит ул анда түземлек, ничектер уртак фикер кирәк. Син, мәсәлән, ике фикердә, ике төрле репертуар ярата, икеңдә ике төрле тавыш, ничектер күз аллау, икенче төрле әйтергә теләгән сүзләр, әйтергә теләгән фикерләр дә бит әле ул бер булырга тиеш. Үзең генә җырлап, үзең сөйләп, үз фикереңне үзең генә белдереп ияләшкәч, дуэтка кирип китү авыр. Аңлашылды фикерегез. Аннан соң сезнең иҗатыгызда бик популяр җыр ул инде юк кирәк ми дип атала, шулай бит. Ул инде чыннан да халык күңелендә җыры да һәм аерым алганда клибы да, шулай бит. Миңа калса инде халкыбыз кызыксына торгандыр. Менә бу клип чыннан да сезнең тормышыгыздан микән дип. Бу сорауларны миңа бик күп бирделәр инде. Беләсеңме, минем була бит һәрбер җырчының визитный карточка җыры. Һәрбер җырчыда булса әйбәт инде ул. Менә сине, менә бу бит әле шул җырны җырлый дип. Тоны булса. Минем матур җырларым күп иде. Менә шу кайтыр, гармон, моңа бәхет гөлем, алар минем күп иде. Әмма теге менә Алина Сафиулланың теге җырны җырлый торган дигән бер генә теге шундый аерылып тора торган җырым юк иде күп еллар. Һәм менә русча бар бит шундый сүзләр нет худа без добра дип. Менә минем тормышымда шундый худа килеп чыкмаса, бәлки юк кирәкми кирип тә чыкмаган булыр дип уйлыйм инде мин хәзер. Барысы дагы Худай кулында, димәк шулай булырга тиеш булган. Нәкъ менә минем шушы җырым күңелемнән атылып чыксын өчен, нәкъ мин шушы җырны дөрес иттереп, йөрәгем аркылы үткәреп җырласын өчен тормышымда нәкъ шушындый вакыйга булу кирәк булгандыр дип уйлыйм. Менә шундый җавап. Һәм хәзер инде әйдәгез бүгенге көнгә кайтыйк. Менә чыннан да ниндидер бер тукталыштан соң бүгенге көндә инде сезнең иҗатыгыз тагын да җанланып китте кебек. Сезнең менә күптән түгел генә әле концертыгыз да булды. Яңадан яңа җырлар белән сөендереп торасыз тамашачыларыгызны. Менә концертка тукталып үтсәк, нинди хисләр алдыгыз сез анардан? Мин дөресен генә әйткәндә тукталды дип әйтәләр кешеләр, телевизорга чыкмасаң тукталды диләр. Кеше күзендә булу кирәк. Кеше булу кирәк. Бөтен кеше сине тукталды дип уйлый. Мин ул вакытта җырладым. Мин ул вакытта авылларда концертлар куйдым. Мин бик күп авылда концертлар, теге менә списокны карасаң, кайбер җырчылар, теге телевизордан җырлаган җырчылар, күп җырлаган телевизордан, андый авылларда булганнары да юк. Мин шул телевизорда чыкмаган вакытта барыбер җырлыйм. Мәҗлес мул, мондый җыелма концертлармы, я авылларда үземнең концертымны кайран гына бик күп кенә авылларда йөрдем мин. Һәм ул ничектер менә
практика бит инде ул барыбер практика җыела, кеше белән аралашасың, һәр авылда төрлечә кеше. Менә бу Казан концертына мин инде теге кеше бит уйлап чыгара да концертны и Казанда куя башлады. Минем бу Казан концерты бысы, менә монсы. Шушы авылларда практика буларак ясалган җыелма деймсең инде менә. Алар һәрберсе дәген русча әйтмешли обкатанный җырлар, авыллар буйлап һәр минем сөйләгән андагы сүзем шушы авылларда сөйләп өйрәнгән, сөйләп ияләшкән сүзләрем иде. Кайсын тамашачы кабул итә, кайсын юк. Әйе, тикшереп, эксперимент ясап. Гадәттә бит инде менә Казан концерты ул ничектер бара, кагыйдәләр буенча бара. Гадәттә теге җырчы менә монда съемка була, монсын ярамый, моны эшләргә ярамый, лучше менә булай эшләргә дип шулай дип кабул ителгән бит инде Казан концерты. Быелгы концертымда мин уйладым да, мәйтәм, менә мин авылларда ничек куям, нәкъ шулай итеп куеп карыйм әле дип уйладым. Җылы итеп һәм үзегез булып. Үземчә, менә ничек мин телим, шулай итеп куясым килде. Һәм миңа алай күбрәк ошады. Кысаларга кертмичә генә үзем аралашып, тамашачылар белән. Үземнең әйтәсе килгән сүзләрне әйтеп, ияләшкән сүзләрне әйтеп. Үзем ияләшкәнчә җырлап, үзем ияләшкәнчә теге ишарәләр, адымнар ясап, менә шулай итеп куясым килде. Миңа ошады. Тамашачылар ничек кабул итте? Тамашачылар җылы кабул иттеләр. Алар ничектер минем белән бер дулкында булдылар. Кирсенчә миңа калса якынайганнардыр. Мин курыккан идем. Ничек кабул итер икән бу минем адымымны Казан тамашачысы дип уйлаган идем. Кирсенчә ничектер шундый җылы атмосфера булды. Менә Алинә яңа җырларыгыз турында берникадәр инде сөйләшә башлаган идек. Һәм шуларның берсе Әтием дип исемләнгән җыр. Һәм әлеге җырга көйне сез үзегез язгансыз икән. Үзем яздым. Мин бик күп еллар дип инде бер 5-6 ел мөгаен уйлап йөрдем, әтигә җырым юк дип. Мин әниемә җырны күптән инде яздым. Ул җырга инде бер 12 ел бардыр. Улыма да яздым, анысына инде бер 5-6 ел бар. Туганнарыма яздым, 12 ел точно бар инде ул туганнарга. Әти һаман кала барды. Ничектер менә уй йөрде, нишләпсең менә әйтәм, әтиләргә бит инде шулай ук җыр кирәк. Һаман бигрәк тә әле кыз белән әти арасы бит әле ул башка төрле. Алар ничектер тагын да якынрак булалар кебек. Әйе, менә аннарсын минем тормыштагы шушы хәлләрдән соң барыбер әтинең ярдәме, әти белән бергә нәрсәдә булса эшләү мине әтигә башкача күзлектән каратты әтигә. Һәм шушы еллар буена бер 5-6 ел мин инде әтигә җыр яздырасым килеп йөрде. Шикерләр укыйдырым, эзлидерем. Әмма ничектер туры килмидер күңелемә. Янда әти пешән чаба, әтиемнең балтасы, әтиемнең нәрсәсе дип шундыйрак сүзләр теге баналь сүзләр. Шүридер миңа, менә ничектер минем күңелгә ятмыйдыр. Филүс абый белән кайсыдыр концертка бардык, Филүс абый белән иҗат кичәсенә бардык та Филүс абыйның туган ягына. Шул концерттан соң кайтып барышлый, мин үземнең әйттем фикеремне, әйтәм, әти турында җыр яздырасым килә, яздырасым килә дип әйттем әле. Әле сөйләшеп та кайтып кемгә бирергә була, моны көйне яздырырга дип. Сүзләр ошады да, кем сөйләшеп кайтып кемгә бирергә була икәнен. Шуннан соң минем элекке эшләгән композиторларның белән бит ничегрәк язганнарын инде. Мәдәм монсы булайрак язачак, монсы булайрак язачак инде дип уйлап йокыга киттем мин. Кемгә бирергә икән дигән уй белән. Һәм иртәнге 4-тә уяндым. Гомер менә нәрсәгә уяна инде кеше иртәнге 4-тә бит. Иртәнге 4-тә уяндым да, шушы шигырьне ачтым да телефондагы. Һәм көй ничектер үзе килде. Менә искиткеч әйбер ул. Ул мин аны интегеп фортепианода уйнап утырмадым. Төзәтеп тә утырмадым мин ул көйне. Кайбер хотларын бит әле кай вакыт төзәтергә дә кирәк кайбер җырның. Төзәтеп тә утырмадым. Яздырдым да һәм кире җукларга яттым. Анарсын иртә белән инде дусларыма кем белән аралашам җибәрдем. Берәр җырга ошамаганмы дип җибәрдем. Куркып. Әйе, хәзер бит күп шундый кабатлаулар. Әйе, мәйтәм, берәр җырны мәйтәм минем күңелдә калып, шул җырны гына, шушы сүзләр шул көйгә салмадым икән дип куркып җибәрдем. Ошамаган диделәр. Дә янарсын.
Мәйтем, керек бите. Демек, бұл енді сіздің өз көңілігізден шыққан жыр. Өз көңілімнен шыққан жыр. Шулай деп, мен ана нарсың аранжировкалар яусап, яздырдым. Әміне репертуарыңызға көз салса, көп жырларыңыз Альфред тобы Екшенбетовны қышылай бет, біздің легендар шәхісі біз. Біз енді білеміз, оның әрбір жыры диярлі хит, әрбір жыры диярлі холы көңілінде. Әліміне бұл күнлердегіне біздің хабаршыбыз сіздің білен бірлікте Альфред тобыда қонақта болып қайтты. Әлігі сюжетні қора бітегелі. Әйдәгізәл. Иқтибар экранға. Халық күңеліне кіріп қалған, ұзын-ұзақ еллар яшәгән жырлар, хитлар була. Легендар баянчы Альфред Екшенбетов татар эстрадасы үшін 800 жыр ижад еткән шәхес. Хит жырның ничек туын аңардан да әйбәтрәк белүче булмас. Әлбәттә, ул мен жыр язганда һәр берсе хит булсын дип тырышам. Балаларга язсам да, улларга язсам да, кемгә генә язсам да, урта буын артистларга язсам да, бу әйбер бит җыршыннан тора. Монда бик күп әйбер сүзеннән тора, көйеннән тора, аранжировкасыннан тора. Әлбәттә инде самое главное дип әйтәйек, русча җыршыннан тора. Самое главное җырның характерын бирә белергә кирәк. Менә шуларның берсе Алина характерын бирә белә. Әйтергә кирәк, Алина Сафиуллина һәм Альфред Екшенбетов тандемы айрыша да уңышлы. Әлеге ике иҗатчы бергәләшеп дистәгә якын җыр иҗат иткән. Алинага мен бір 7-8 жыр язып бергенмендер. Аның ижат тұрмышында шуларның бірісі бик қызық қына болды. Шулай келді де жырлар сөйлей безінді. Алина туғаным айтам, мына шундай жыр бар, мына мындай дәртлі сен бетінде яш. Шундай дәртлі жырлар, оптимистический жырлар предлагать етем де, көресің аның ішкі дүниясы икеншірек болғандар ол вақытта. Шунан яра деген жырына келіп еттік та, мен айтам, жоқ, манса бармай, тип алып қойдым қырға. Потому что бек сағышлы жыр бұл. Сеңе бармай бұл, сенің тұрмышыңа тип әйттім да, алып қойдым. Тоқтала бой, тоқтаты, оқып қаранды да, алып, все, манаусы меңе барады. Әлбәттә, иҗатчылар җыелган җирдә җыр моңсыз булмый. Бик қызықлы сюжет болған бұл. Шыннан да менә Альфред абыйның фикерләре бик үтемле икән. Сықланып тыңладым. Менә Алина шулайда ничек уйлыйсыз? Җырчы тамашачы артыннан барырга тиешме, әллә инде тамашачы җырчы артыннанмы? Менә хәзер без бит инде еш кына әйтергә яратабыз, халык шоу ярата дип. Менә халык шоу ярата дип, сез шоу әзерләргә әзерме бүгенге көндә? Шоу тәкъдим итәргә. Менә қарап тұрасың әйме. Кіші халық менә шушы шоуға билетларын сырасы алып бітірі. Менә шундай тавышлы жырчылар бит инде концерт қоялар. Қойбірлер тірі инструментларға Бұл біріншіден әлі шығымлы да, шулай бет не қадар қызмет тұрамының артында. Қойбір шундай мұңлы жырчылар концерт қоялар. Менә олар концертның соңғы көне қадар реклама, хаман келегіз деп реклама берелер бит инде. Бу бит беләсең менә халық шоуға бара дигәннең лоты. Тавышқа түгел шоуға. Менә хәзер ничектер шундый замана китте. Хәзер җырны чыгарасың бит инде интернет челтәрләренә куядыр анда. Оның алдынан бірер скандал болып алса. Бик әйбәт кенә булаймы? Әйбәт кенә булай. Булай гына җыр чыгарсаң, халыга, җыр инде җыр. Җырның җыр дигәндә җырлар күп дигән кебек, шулай итеп кенә кабул. Менә хәзер шундый заман. Менә шулай да хайп һәм пиар сүзләреннән ерактырга тырышасыз кебек әйбәт. Мин андай әйберне бик яратып бетермим инде. Әмма ничектер ул я үзеннән үзе килеп чыккалый шунда.
бір вакыт хәтта булган мен бір када интервьюларда бермей башлаган идем. Бер неге җиткәдә, нигәдә шундый интернетта шундый килеп чыкты да, яңа тенденция. Бер сүз әйтәсең, бөтен җиргә тарала, бер сүз әйтәсең, бөтен җиргә тарала. Ничектер бөтен ниләрне ябып куйган идем бер ара страничкаларны. Аннан соң ничектер аңлап алдым. Әйтәм, булай ябылып шулай ук булмый. Анда инде югаласың. Игътибарны үзәгеннән югаласың. Алай да булмый. Заманасы икенче төрле менә хәзер. Менә озак барырмы ул андый замана, белмим, киләчәктә нәрсә булыр, ансында минем өчен бик зур сорау астында тора. Мин әлегә аңлап бетерә алмыйм әле мин бу замананың алгоритмнарын дөресен генә әйткәндә әлегә. Димәк, сез өйрәнүдә һәм изләнүдә һәм өйрәнүдә, чөнки мин бу нинең интернет алгоритмнарын, сәнгать алгоритмнарын әлегә ничегрәк дөрес, ничегрәк элек бит инде менә бер схема бар, мәсәлән, без җырларга чыкканда булай эшлисең, булай эшлисең, булай эшлисең, булай эшлисең, һәм җыр популярлашырга тиеш дигән. Хәзер инде аның үзгә алгоритмнары, ул алгоритмны аңлап бетереп булмый әле миңа. Мин мәсәлән әле аны әлегә төшен алмыйм. Шулай да менә сезне яратып тыңлаучы үз тамашачыларыгыз бар. Миңа калса инде алар сез ничек җырны тәкъдим итсәгез дә бик яратып кабул итәләрдер. Онсы бар, аларга бик зур рәхмәт. Җылы сүзләр язып, һәр җырымны тыңлап, һәр җыр чыккан саен мактау сүзләре язып торганнар өчен аларга чын күңелдән рәхмәт әйе. Алинә, менә шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки менә шушы мизгелдә туры эфирда берәр җырыгызны башкарырсыз. Менә син миңа әйттең бит әле, Яра дигән җырны яраттым. Яраткан җырларымның берсе. Әйдә шуны җырлыйбыз. Әйдәгез. Гомерлеккә алган ярамда син, йөрәгемдә калган ярымда, әрнүләре бетми, йөрәгемнең син калдырган яра җанымда. Бетми, йөрәгемнең син калдырган яра җанымда. Син калдырган яра җанымда. Искиткеч җыр һәм искиткеч башкару. Алинә, инде шушы урында саубуллашабыз. Миңа калса, менә шулай җырлап башланган көнебез һичшиксез матур үтәчәк. Бик зур рәхмәт сезгә, алга таба да уңышлар телибез. Җырлап яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылары, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.